Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Тәкъдир турында сөйләшүебезне дәвам итәбез һәм бүген без сезнең белән ни өчен тәкъдиргә ышану мөһим соң дигән сорауга җавап кайтарырга тырышырбыз. Аллаһы Тәгаләнең илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә безгә болай дип әмер итә. Тәкъдир турында артык төпшенмәгез. Чөнки аны Аллаһы Тәгалә үзе яшергән. Аллаһы Тәгалә тарафыннан яшерелгән әйберләрне ачарга тырышмагыз. Әлбәттә, бу кешенең тәкъдиргә кагылышлы белемнәр алырга тиеш түгеллеген аңлатмый. Хадистә сүз бөтенләй башка нәрсә турында бара. Аллаһы Тәгалә Адәм баласына акыл һәм ихтияр, ирек бүләк иткән. Шуның нәтиҗәсендә ул гамәлләрне уйлап кылырга, Аллаһы Тәгаләнең әмерләрен аңларга, начарлыктан яхшылыкны аера белергә, рөхсәт ителмәгәннәрдән тыелырга, бер як яки башка як файдасына сыйларга хукук бирә. Бу дөньяга сынау өчен килгән кеше барлык кылган гамәлләре өчен әлбәттә җаваплы булып тора. Гамәлләре өчен аңа кудрәтле ва мәрхәмәтле Аллаһы Тәгалә каршында кыямәт көнендә җавап тотарга туры киләчәк. Димәк, һәр кеше ул көнне үзенә тиешлесен алачак. Ләкин кеше ихтиярына бәйле булмаган һәм аңа буйсынмаган мизгелләр дә бар. Мәсәлән, кеше туган урынын, ата-анасын сайлап алмый. Ул үз теләге белән ират яки хатын-кыз булып туа алмый. Һәм бу дөньяга сәламәт яки мөмкинлекләре шикле булган кеше буларак килүгә дә тәэсир итә алмый. Ул кайчан туачагын, күпме яшәвен һәм дөньядан кайчан китәчәген шулай ук белми. Бу иксез-шиксез белемгә һәм кудрәткә ия булган Аллаһы Тәгалә тарафыннан әлбәттә безгә инде билгеләнеп куелган. Кеше бу хакта нәрсә генә уйламасын, ничек кенә карамасын, монда аның үзенә бер бәрәкәт һәм файда бар. Моны әлбәттә Раббыбыз үз хикмәте белән безгә алдан билгеләгән. Әлбәттә, безнең белемебез шикле. Бары тик Аллаһы Тәгалә тарафыннан рөхсәт ителгәнне генә үзебезнең акылыбыз белән аңлый алабыз. Шуңа күрә фикер алышырга һәм бигрәк тә инде ни өчен ул шулай туган, ни өчен бу кемгә дә булса түгел, нәкъ менә миңа бирелгән дип гаепләү Аллаһы Тәгаләне гаепләүгә китерә, кешене имансызлыкка китерәчәк. Бигрәк тә инде җитдирәк нәтиҗәләргә без юлгарга мөмкинбез. Аллаһы Тәгалә илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям алда әйтелгән хадисендә, ягъни артык төпшенмәгез дигәндә, кешеләрнең тәкъдир турында артык төпшенүләренә шелтә белдерә. Сүз менә нәкъ шуның турында бара да инде. Бөтен зирәклек һәм язмышның яшерен мәгънәсе Аллаһы Тәгалә тарафыннан безгә кыямәт көнендә ачылачак. Тәкъдир турында кудрәтле Аллаһы Тәбарәка ва Тәгаләнең бөек бер хикмәте дип фикер йөртү, аңа рәхмәт белдерү сыман яңгырый. Бу иманлы кешенең гыйбадәте һәм аның өчен Аллаһы Тәгаләнең бүләгенә лаек та булырбыз. Бүгенгә менә шулар. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.